Муслимның иске мәчете 1990 елда ачылган, 2014 елда мәчетнең фасады ремонтланган иде. 2020 елда мәчеткә ремонт үткәрү өчен ярдәм фонды булдырылган. Фондка җыелган 150 мең сумга мәчетнең түбәсен алыштырырга булдык, ди имам-хатиб Ринас хәзрәт Нәбиев. Төзелеш башлаганнан соң әле өстәмәләр керде, бер шулай тотынганнан соң инде хатын-кызларга да тәһарәтханә ясарга, аерым тәһарәтханә булдырырга дип ниятләдек. Аннан соң инде безнең башны яңартырга дип ниятләдек, искә менә торган хатын-кызларга уңайлырак булсын дип. Материаллар белән игелекле райондашларыбыз да ярдәм итә. Эшмәкәр Илгиз Исламов Төбә калае өчен 180 мең сум акча биргән. Төбәгә буны дин тотучы егетләр үз өстенә алган. Түшәм ясауны һәм җылылык үткәргечләр алыштыруны да дин кардәшләребез үз көчләре белән башкара. Шушы мәчетнең түбәсен алыштыруны ишеткәчтән без үзебезне тәкъдим иттек. Әлхәмдулиллаһ, менә бүгенге көндә түбәне эшләп ятабыз. Шул Аллаһ ризалыгы өчен иншалла шушы мәчетләрдә шушы эшләрне әйбәт кенә эшләп чыгып, намазларны бергә күплектә укырга насыйп итсен. Ремонт барышында манараны, электр үткәргечләр алыштыру, яңа котел, җылылык үткәргечләр кую күздә тотыла. Мәчетнең керү өлеше бик тар иде, шул сәбәпле тамбурда ясалачак. Ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен тәһарәтханәләр эшләнәчәк. Манарага менүче баскычта өр-яңадан ясалачак. Бер кардәшебез түбән япкан водостокны үз каплым диде. Токталар алып биргәндә әлхәмдулиллаһ бер сәүдәгәребез әлхәмдулиллаһ 2 күп токтаны үзе бүләк итте. Бер эшмәкәргә барып, әйтәм, электр шыбыклары кирәк булачак. Электр шыбыклары кирәк, бер 100 метр булса ярдәм ителмәсме дигәч, монда 100 метрга җитми, монда күбрәк кирәк, ризыклар да кирәк. Алар үзем ярдәм итәм диде. Аллаһның рәхмәте. Тамчыдан күл булыр ди халык. Бүгенге көндә мәчетнең ярдәм фондына 600 мең сумнан артык акча җыелган. Һәркем ярдәм кулы сузарга, изге эшкә үз өлешен кертергә тели. Римма Авзалова, Динар Нурдинов, Муслим телевидениесе.